Әлмәт ойық баш фабрикасында жеңу өчен дигән ойыклар эшләп чыгара башладылар. Заманча җиһазлар, югары технологияләр һәм профессиональ коллектив булган предприятие җитештерүне арттыра ала. Биредә импортны алыштыру программасына 2014 елда кергәннәр. Хәзер фабрикада нәрсәләр тегәрләр. Бу хакта киләсе репортажда. Алсу ойық баш фабрикасында Z хәрефе белән чигелгән ойық башларны бер атна эчендә теккәннәр. Регламентка төзәтмәләр кертелгән, яңа товарлар әзер инде. Данные носочки разработал наш коллектив. Әлеге ойыкларны тегүне безнең коллектив лаборатория белән бергә үзләштерде. Аларга сорау да зур. 2014 елда ук әлмәтлеләр беренче булып Кырым ярымы утравында яшәүчеләргә төрле ойык башлар тегә башлаган. Моның өчен кырымлылар әлегә кадәр рәхмәтле. Бер ел элек Россия армиясе белән тыгыз хезмәттәшлек башлана. Ул чакта кораллы кешеләр гадәти партянкалардан баш тарткан һәм Әлмәт фабрикасы махсус армия ойыкларын тегүгә керешкән. Чираттагы төяп җибәрә вакыты җиткәч, кайбер цехлар тәүлек буена эшләүгә күчкән. Әлмәттән безнең ил сакчылары өчен барлыгы 10 миллионнан артык пар ойык тегелгән. Да, они отличаются по параметрам от обычных. Әлеге ойыклар гади ойыклардан аерылып тора. Алар бик чыдамлы, уңайлы, хәрби хезмәттәшләр өчен бик кирәкле. Чираттагы армия заказы кораллы кешеләргә шушы көннәрдә генә җибәрелә. Булардан тыш Әлмәт тегүчеләре, спортчылар, биючеләр һәм хәтта космонавтлар өчен махсус партия ойыклар җитештерелгән. Шушы көннәрдә халыкара космик станциядан җиргә космонавт Антон Шкаплеров төшә. Хәзер ул үзенең хезмәттәше Олег Артемьев белән бергә. Нәкъ менә алар үз вакытында орбитада әлмәтлеләрдән махсус космик ойыкларны беренчеләрдән булып сынап карый, югары бәя бирә. Махсус силикон амортизаторлар галәм шартларында өслек белән бәйләнешне йомшарта, травма алуны киметә. Гадәти сәяхәтчеләр өчен дә махсус әйберләр эшләп чыгарыла. Хәзер фабриканың җитештерү куәте елына 20 миллион пар ойык баш чыгарырга мөмкинлек бирә. Ә 35 ел эчендә Әлмәт тегүчеләре балалар һәм өлкәннәр өчен 400 миллионнан артык пар ойык баш продукциясе җитештергән. Бүгенге шартларда Алсу фабрикасы кибетләргә йөзләрчә төрле әйбер эшләп чыгара ала. Без күп кенә чит ил җитештерүчеләреннән бәйсез эшлибез. Элек йон җепләрен Италиядән сатып ала идек. Хәзер Россия Федерациясендә һәм Беларусьта бик яхшы җитештерүчеләр таптык. Без бергәләп продукциянең сыйфатын яхшыртабыз. Һәр ойык автомат рәвештә 30 секундтан 5 минутка кадәр күләменә, артикул һәм рәсемгә карап әзер була. Буларның барысы да йөзләрчә тегүче, технолог, көйләүче, инженер хезмәте. Санкцияларга, ограниченияларга карагандай, без ничек эшләдек, шулай ук эшлибез. Безнең импортный оборудованиелар, пряжа безнең әйбәт. Ничек миңа эшләргә мин яратам үз эшемне. Спрос бар, гел эш бар, гел эшлибез без. Кешеләр алгы планда коллективта эшләүчеләрдән тыш инвалидлар һәм картлар йортлары, балалар приютлары һәм социаль учреждениеларда тәрбияләнүчеләр мәнфәгатьләре дә исәпкә алына. Аларга бүләкләр дә әзерләп тапшыралар. Менеджерлар һәр сабыйга яки өлкән кешегә ойык башлардан өлеш чыгару өчен тырышып эшлиләр. Алия Галиуллина, Дмитрий Второв, Владимир Юрков, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Әлмәт.